Тау арысланы. Менә шулай. Менә шулай. Тоша, сен нигә кроссовкаңа җилем сыладың? Бияләйеңә дә. Булар хәзер кроссовка белән бияләй түгел. Бу диварда йөргәч. Ябыштыңмы? Әйе, ябыштым. Спортчылар ничек дивар буйлап йөри икән? Алдашма, Тоша, дивар буйлап йөрмиләр. Йөриләр, үзем күрдем. Ышанмыйсыңмы? Тайрай. Ашабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Нигә монда дивар буйлап йөрмиләр? Йөрмиләр. Менәләр. Искә рәхим итегез. Мин Кыядром. Ой-ой. Салам, Кыядром. Мин җилемне өйдә калдырдым. Аякларны диварга ябыштырып булмас бит. Җилемнең кирәге юк. Диварга махсус электргечләргә тотынып менәләр. Менәбез. Куркыныч, алым. Юк булмады. Тоша, ашыкма, иңелек тыңлап бетер. Иңелек, иминлек бауын бәйләргә кирәк. Тоттыңмы? Тоттым. Лёва диварга менә башлады. Тек булмады. Бу иминлек бауы кирәкле әйбер икән. Ашыкма, Лёва. Диварда бик сак һәм игътибарлы булырга кирәк. Монда кимендә 3 таяну нуктасы булырга тиеш. Мәсәлән, 2 кул, Һәм бер аяк, 2 аяк. һәм бер кыйрык. Үз-үзеңә ышану, төгәл хәрәкәтләр һәм җиңү! Ура! Ура! Син иң биек ноктага мендең. Арыслан баласы Лёвага Тау арысланы исеме бирелә. Я, ничек? Дивар буйлап йөрергә мөмкинме? Мөмкин, тик дивар буйлап йөрмиләр, диварга менәләр. Кызык, бездә кыядромнар бармы икән? Сездә минем туганнан туган энеләрем Кыятаулар бар. Әгәр барсагыз, аларга миннән күп итеп сәлам әйтегез. Әйтербез, Кыядром. Бик зур рәхмәт. Дивар буйлап йөрү начар фикер түгел иде. Чыннан да, дигәйдә иминлек бау һәм тренерлар булган, чын Кыядромга барыйк. Тау арысланы белән кыю аждаһа биеклекләр яуларга ашыга. Барын булдырабыз, барын астабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.